Башкортостан балалар китабы 2021 бөтәресе акциясына кушылды. Үсмер буынды китап укырга алыктыру максатында Сара ел һайын язгы каникул мәлендә үткәрелә килә. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы шагыйрә, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, балалар һәм үсмерләр өчен әдәбият сәнгать өлкәһендәге Һәдия дәүләт исемендәге дәүләт премия лауреаты Фәрзәнә Гобайдуллина. Фәрзәнә Хәбиловна, һаумыгыз. Һәдия ихлас күңелдән Һәдия дәүләт исемендәге дәүләт премиясына лайык булуыгыз белән котлайбыз. Был премияга һез бына алдыгызда айткан илебез безнең Ожмахта дигән китап өчен лайык булдыгыз, шулай бит? Әйе, шулай. Нинди тойгылар был премияны алганда һәм әһәмияте нинди һезнең өчен? Бұл премияны алгас мин үземдә бик бәхетле тойдым, чөнки бұл премия бит инде балалар әдәбиятына, сәнгатенә күп өлеш, зур өлеш индергән шәхестәргә бирелә. Һәм мин лайыклымындыр дип үземдә риза булып куйдым, чөнки бездә лайыклы әдиптәр, язучылар әлбәттә бихисап, шулар арасына мин дә ингәнемә бик нык шатландым әлбәттә. Һәм әлбәттә был премияның исеме лә бик мәртәбәле, шулай бит, Һәдия дәүләт исемендәге премия. Хатын-кызларның алуы ул бигрәк тә икеләтә, бишләтә куанычлы дип исәпләйм. Был әлеге вакытта бына язгы каникул мәлендә балалар китабы акцияһы бара бөтә Рәсәйдә. Бына был акцияның әһәмиятен ничек баһалайсыз? Ул ни өчен кирәк бүген? Бұл акцияның әһәмияте бигрәк тә яхшы, чөнки ул балалар әдәбият акцияһы ел буена дәвам итәргә тиеш. Чөнки без балаларга әдәбиятка, сәнгатькә юлды шул тере шишмәләр балалар әдәбиятынан башламаһак, зур әдәбият диңгезе асылмас ине балаларга. Чөнки балаларга менә безнең заманда үткән бу аттың 60-нчы, 70-нче, 2-нче елларында мәктәпләрдә шыршы байрамы үткәрелһә, ата-әсәләр байрамы үткәрелһә, катын ниндәйдер конкурслар үткәрелһә, иң зур бүләк китап була торгайны. Хәзер нишләптер хатта оештыручылар икенче нәмәгә күчеп киттеләр. Иң зур бүләк смартфон дип исәпләйләр, планшет дип исәпләйләр. Ни өчен балаларга китап бүләк итмәскә? Без бит үзебез балаларның юлын буабыз ана шул смартфондар менән. Димәк, игътибар юнәлтү, укуга, китапка игътибар юнәлтү максатында үткәрелә булса. Сара, үзенең максатына өлгәшәме икән? Һез бына укучылар белән сорашканыгыз бармы? Кызыксынамы укучылар? Әлбәттә, укучылар кызыксына. Укучылар менән янлы аралашу ул бик шундай язучының үзенә лә бик зур көч, ниндәйдер илһам сыганагылар булып. Илһам сыганагы булып тора. Улар шундай кызыклы һораулар бирәләр. Бына үткән азнала 30-нчы китапханала укучылар менә очрашу булды, башлангыч сыйныф укучылары. Шунда һорау бирделәр инде, һез Мустай Кәрим менән аралашканыгыз булдымы, күргәнегез булдымы? Мин әйтәм, инде әлбәттә булды, хатта өендә кунактала булганым бар дигәнем. Шуннан икенче бала тордыла, Некрасовты күргәнегез бармы? дип шуннан нык көлдем инде. Мен әйтәм, бу һорау балам теге әйтәләр бит, әсәйләренә һорау бирәләр, кайберәләр. Һин динозаврды күргәнең бармы дип шуның һәммәк килеп сыкты инде дип көлдем инде. Мен әйтәм, Некрасовта осрашканым гомер буе булды. Оның ижады минең менән осрашуда минең күңелемә шигырьләрен яттан һәр вакыт һөйләнем. Шуннан кемгә Рәсәйдә яшәү яхшы дигән поэмаһыннан өзүктәр ятлап та һөйләгәнем булды. Шуга Некрасов менән бик яхшы танышмын динем инде. Ягъни балаларга аңлатканһыгыз инде. Әгәр дә теге яки бу әдип менән осрашырга теләһәгез, китапханаларга килегез дип әйткән. Әлбәттә, шуннан тагы Әхмәт Зәки Вәлиди китапханаһының балалар бүлегендә осрашуда бер малай һораны инде. Һез сюжеттарды, темаларды кайдан алаһыгыз? Әкияттәргә дип инде. Мин 40-тан ашу балалар өчен әкияттәр авторы буларак билдәле. Шуннан һуң мин әйтәм, һезнең тормыштан алам. Һездән күрәм дә. Шуннан әнә үзегез яза белмәйсезме? Бүтәнемен бездән алаһыгызмы дип шундай кызык җаваплар бирделәр. Ул әлбәттә бик оларның шундай кызыклы һораудар бирүе минең күңелемә нык охшай инде, май булып ягыла. Шулай итеп, бүген укучылар нимә турында укырга теләй? Улар нинди әсәрләр ярата?
Балаларға теге әйтәләр бит русса мамы всякие важны, мамы всякие нужны дип. Балалар әдәбиятында лә төрле тема булырга тиеш. Менә бик күп елдар элгәре без бардык Фәрзана Акбулатова, Факиха Тугызбаева, Расима Ураксина һәм мин Дүртөйле районына бардык та балалар баксаһында очрашу үткәрдек. Кайберәүләр әйтә бит инде Расиманың шигырьләре теге бәлеш тураһында авызлары сәл шәйгән, әситтәре бәлшәйгән, шундай шигырь буламы дип. Расима шундай шигырьләрен укыганда, эй балаларга охшаны инде. Бәлеш булып кыланып та күрһәтәләр, Расиманы уратып алдылар. Шуга ул балаларның шигырьләр, балаларга шигырьләр ул бит телмәр үстергәле, ярдәм итә. Төрле табигать күренешләрен аңларга ла ярдәм итә. Хайвандарга карата кешелекле булырга ла ярдәм итә. Олыларды ихтирам итәргә лә, туган илеңде, туган тиеңде яратырга ла ярдәм итә. Һәм шул ук вакытта әлбиттә фантастикала хәзер үсмерләр арасында бик популяр юнәлеш шулай фантастика, мистика. Әйтәләр бит инде, мин әле үзем кызганычка каршы укыганым юк, менә Фәрзана Акбулатова ис китмәле әсәр язган үсмерләр өчен дип. Менә фантастикага корылган, безнең ерлеккә бәйләнгән дип. Теге Гарри Поттер гына түгел, безнең үзебезнең дә ундай язучыларыбыз бар димәк. Шуннан әйткәндә инде безнең бит инде Фәрит Исанголовтар, Әнвәр Биксәнтәевтар заманы үтте. Кызганычка каршы безнең үсмерләр әдәбияты өлкәһендә эшләүчеләр бик аз. Уларның иң көчлеһе, иң популяр язучы ул Айгиз Баймөхәмәтов. Менә уның менән бик күп райондарга миңа командировкаларга сыгырга туры килде. Менә Силәбе өлкәһенә, Силәбе калаһында, Кәтибә апайның туган авылында, Динатал Хинаның туган авылдарында булырга туры килде. Шунда кайда гына барһак та иң беренче беркемгә лә югырмәйләр каршы. Бигрәк тә малайҙар, үсмер егеттәр иң тәүҙә йүгереп килеп Айгизды ҡосаҡлайҙар. Тиҙерәк китаптарын ҡулдарында булһа автограф һорайҙар. Тимәк, уҡыусылар китап уҡымай тигән ул фекер дөрөҫ түгел. Ысынлап та балалар ҡыҙыҡһына бары тик уларҙың күңеленә шундай юл таба белергә кәрәк. Эйе, юл таба белергә. Унаһын был бит инде күп уҡытыусыларҙан да тора. Менә беҙҙең заманда безнең Мөкәррәм апай, Иҙелбаева тигән апай уҡытты. Без апай тип йөрөнөк бит инде. Мөкәррәм апай дәрес аҙағында бер 10-15 минут ваҡыт ҡалһа, ниндәйҙер ҡыҙыҡлы китапты уҡый башлай ҙа, иң ҡыҙыҡ урынында туҡтай ҙа, хәҙер балалар өйгә ҡайтаһығыҙ ҙа, китапханаға барып, китап алып дауам итәһегеҙ. Икенсе аҙнала миңә килеп һөйләрһегеҙ тип. Шундай ҡыҙыҡһыныу уята торғайны. Без әлбиттә Ҡыҙыҡһынған балалар ысынлап барып алып уҡыйҙар. Барып алып уҡытырғайныҡ. Шунан бер-беребеҙгә һөйләйбеҙ, телмәр үҫтерәбеҙ бит инде. Бына һеҙ Кәтибә Кинйәбулатованы иҫегеҙгә төшөрҙөгөҙ. Ул ысынлап та балалар өсөн яҙған шағирәләребеҙҙең береһе һәм быйыл уның ҡайһы бер ижад өлгөләрен һеҙ айырым йыйынтыҡҡа туплағанһығыҙ. Шулай бит. Ул Кәтибә Кинйәбулатованың тыуыуына 100 йыл тулыуға арналған ине. Был китап нисек популярмы уҡыусылар араһында? Был китап мин популяр дип уйлайым, сөнки был 2 дәүләт телендә нәшер ителде. Балалар баҡсаһы тәрбиәләнеүселәре һәм тәрбиәселәре өсөн дә шулай бит. Рассамы шундай иҫ китмәле Азат Мөхтәруллин һүрәттәрен төшөрҙө. Был китап нәшриәтенең балалар өсөн бик ҙур бүләге булды. Кәтибә апайҙың 100 йыллығына иҫ китмәле китап. Проза әҫәрҙәрен, әкиәттәрен мин үҙем рус теленә ауҙарҙым, шиғырҙарын беҙҙең Башҡортостандың тәржемәселәре тәржемә итте. Шуға был китап бик популяр, ул бүләккә лә, былай алып уҡырға ла бик яҡшы китап. Һәм әлбиттә, ата-әсәйҙәр әгәр балаларының телмәрен үҫтергеләре килһә, Кәтибә Кинйәбулатованың йырлап торған шиғырҙарын ятлатырға мөмкин. Һеҙҙе беҙ тағы ла шағирә, яҙыусы тип кенә түгел, бына балалар әҙәбиәте антологияһын йыйынған автор булараҡ та беләбеҙ, мөхәррир булараҡ та беләбеҙ. Бына ошо күҙлектән ҡарағанда башҡорт балалар әҙәбиәтен бөгөнгө хәлен нисек баһалайһығыҙ? Башҡорт балалар әҙәбиәте ул үҫешә, дауам итә. Сөнки беҙҙә йәш яҙыусылар
Әлленән әле килеп сығып тора. Алмаш бар, демәк, Алмаш бар. Хатта миңа шылтыратып, яш язучылар шылтыратып белешкәне бар. Фәрзән апа, һез 4нче томын әзерләмәйһегезме ул? Дип мин әйтәм, әле уйлаганым юк. Чөнки безнең дә антологияга ингебез килә. Демәк, антология инерлек яшь авторлар бар, балалар әдәбият өлкәсендә эшләгән. Бар, әлбиттә, бына тагыла шул Айгиздә әйтеп китәм инде. Ул бит инде безнең республикала гына түгел, бөтә дөньяга даны таралган егет дип әйткем килә. Бурятияла, Үзбәкстанда, Чувашстанда, Казакстанда китаптары шул телдәргә аударылып, хатта пьесалар итеп тә сәхнәләштереп тә күрһәтелде. Был бик популяр дип әйтеп китәм. Шуннан безнең бик көчле прозаиктарыбыз бар. Ул Салават Каримов, шулай ук үсмерләр өчен дә, балалар өчен дә проза әсәрләрен язучы. Бына әле генә бит инде ул Салават Юлаев ордены алды, шулай ук был улы Байрам, улы Баһа. Унан безнең язучылар Гүзәл Сиддикова, шулай ук Хәзия Дәүләтшина премияһы лауреаты. Уның шигырьләре искитмәле. Ата-әсәләр балаларына китапка кызыксыну уяткылары килә икән. Уларга нинди кәңәшләр иткерәгез? Ничек китап укырга өйрәтергә баланы? Китап укырга өйрәтер өчен ата-әсәләрнең үзләренең дә укуы кирәк. Өйрәтеп түгел, өлгө биреп тәрбияләргә шулай. Мин бик күп ата-әсәләрне беләм, өйдә иң тәүдә айга эш хакы алу менән китап магазинына баралар да, китаптар һатып алып бергә укыйлар, кычкырып укыйлар. Балаларында шунда кызыксыну туа. Улар телмәр байлыгы үсә бит инде. Бүтә өндәрде дөрес итеп әйтергә өйрәнәләр. 2-3 яшьлек балалар шул китап укыганга. Шуга бүтән нәмә ата-әсәнән, укытучылардан һәм тирә-як мөхиттән тора, әлбиттә. Бына безнең китап нәшрияты, безнең Башкортстанда яшәгән язучылар бик бәхетле. Бына 2019 елда Кызыл майданда бына ошо антологияның презентациясы үтте. Шунда презентация үткәндә шул тиклем Мәскәүдә яшәгән язучылар безгә килеп әйттеләр инде, һез ниндәй бәхетле, һезнең китап нәшриятыгыз бар. Күп ердә ундай бит нәшрият юк, ундай нәшрияттә. Бұл нәшриятыбызның безнең өчен, укучылар өчен сыгарган китаплары менән файдаланырга кирәк, был файдаланырга кирәк. Ешрак магазиндарга йөртергә кирәк. Һәм китаплар укырга шулай бит. Үзегез менән балаларыгызны алып барыгыз. Улар үзләре хайлап алган китаптарды. Менә шунда уларның теләктәрен белә алаһыгыз һәм нимә менән кызыксынуын һәм киләсәктә кем булырга йыйынуын күзаллай алаһыгыз дип исәпләйм. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Һеҙгә ижади уңыштар теләйбез һәм яңы китаптар көтеп калабыз. Рәхмәт саҡырғанығыҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, безнең студияла балалар һәм үҫмерҙәр өсөн әҙәбиәт сәнғәт өлкәһендәге Хәҙиә Дәүләтшина исемендәге дәүләт премияһы лауреаты шағирә Фәрзәнә Ғөбәйҙуллина булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.